بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh muhtaram Müslüman kardeşler. Allahu Teala'nın selamı, rahmeti hem bereketleri bulsun her barşalarımızga da. Allahu Teala bizlerge hayırlı günler, atnalar, aylar hem hayırlı yanğa yılların nasipler eylese idi. Müslüman hicri kalenderi boyunca biz yanğa 1437 yılga kirdik. Bu ayının şuşu yılının birinci ayı Muharrem ayı. Менә шушы Мөхәррәм айы турында һәм аның белән бәйле Гашура көне турында бүген сөйләшеп китик әле. Мөхтәрәм кардәшләр, Мөхәррәм айының 10-нчы көне Гашура көне дип атала. Гашура тәрҗемә иткәндә гарәп теленнән нәкъ 10 дип тәрҗемә ителә. Шуңа күрә дә нинди көн соң ул Гашура дисәләр, Мөхәррәм айының 10-нчы икәнен шундук белергә була. Гашура көне дип безнең әби-бабалардан элек-электән инде сөйләнеп килә иде. Бу көнне әби-бабаларыбызның ураза тотканнары, я булмаса шушы айга айрым караш белән караганнары билгеле. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә үзенең бер хадисләрендә әйтә, Рамазаннан кала ураза тотарга иң әйбәт хәерле ай ул Мөхәррәм айы ди. Менә шуңа күрә дә бу айның дәрәҗәсен дә без югалтмыйча ихтибарсыз калдырмасак иде. Мөхәррәм айы гарәп теленнән тәрҗемә ителә тыелган ай дип. Ягъни бу айларда 4 айга керә ул Мөхәррәм айы, сугышлар, ызгышлар, кан кыюлар, халыклар арасындагы яки кабиләләр арасындагы шуның ише гаугалар тыелган булып санала. Һәм шуңа күрә дә бу айларыбызда ниндидер сугышлар барса, ниндидер ызгышлар, талашлар булса, бу бигрәк тә безнең өчен аяныч. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Мәккә шәһәреннән Мәдинә шәһәренә күчеп килгәннән соң, Мөхәррәм аенда яһүдләрнең ураза тотканнарын күреп ала. Һәм дә алардан сорый, сез нишләп ураза тотасыз Мөхәррәм аеның 10-нчы көнендә ди? Гашура көнендә булып чыга. Яһүдләр әйтәләр, Аллаһы Тәгалә безне, яһүдләрне һәм Муса алейхиссәламны шушы көнне Фиргавуннан коткарды ди. Без Фиргавуннан котылган көнебезгә куанып, Муса алейхиссәламны зурлап ураза тотабыз ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, алайсаң ди, Муса алейхиссәламны без сезгә караганда да күбрәк зурлыйбыз һәм яратабыз ди. Без дә бу көнне ураза тотабыз ди. Менә шулай итеп, Мәдинә шәһәренә күчкәннән соң Гашура көнне ураза тоту гадәткә кереп китә мөселманнарда. Ләкин ул Рамазан айына кадәр, әле Рамазан айының уразасы безгә мәҗбүри булганчы, мәҗбүри булып санала. Ваҗиб. Безнең өчен ул шушы Гашура көнендәге ураза Рамазан уразасын алыштырып тора. Бәлки шуңадыр да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, кем Мөхәррәм айында бер көн ураза тотса ди, 30 көн ураза тоткан кебек булар ди. Әлбәттә Рамазан уразасы безнең истебездән төшми. Ләкин инде Рамазан уразасы белән генә уразаларыбыз бетми икәнен дә без исебездә торырга тиешбез. Менә шушы Гашура көнендә, мөхтәрәм кардәшләр, әйткәнебезчә, Аллаһы Тәгалә Муса алейхиссәламны коткарган Фиргавуннан. Ләкин ул гына түгел, икенче бер хадисләргә караганда тагын бер зур вакыйга була. Нух алейхиссәлам су басуыннан соң ул диңгездә, океанда үзенең карабында йөри, һәм аннан соң шушы көнне, Гашура көнне, аның карабы җиргә килеп тертелә. Менә бу да Гашура көнне була, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә, әгәр дә тулаем алсак, Гашура көнне бу пәйгамбәрләрне, шулай ук иманлы кешеләрнең имансызлар тарафыннан кыерсытылган вакытта җиңгүләре турында сөйли. Менә бу Гашура көнендә шуларны без искә төшерәбез. Мөселман кешесенең һәр вакыт иманлы кешенең җиңгүче булып чыгачагына игътибар итәбез.
Чыннан да бит, безнең динебездә иманлы кешеләр билгеле бер дәвер сайын гел кыерсытылып килделәр. Нишләптер дингә билгеле бер дәвердә гел һөҗүм ясалып килде. Хәтта күптән түгел генә менә әле советлар чорын карасак та. Бер караганда ачыктан ачык дин белән сугышабыз дигән бер нинди сүз юк СССРның конституциясендә. Әмма намаз укыган кешегә, никах укыган кешегә, сөннәткә балаларын утырткан кешегә никтер начар караш яшәп килде. Ул гына түгел, мәчетләр, чиркәүләр җимерелде. Менә аннан соң да иманлы кешеләр, сабыр булып калган кешеләр җиңеп чыктылар һәм динебезгә килде иреклек. Аңанчага кадәр булган хәлләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең Мәккә шәһәрендә газапланулары, Муса кавымының алейхиссалам Мисырда газапланулары, я булмаса инде Нух алейхиссаламның үзенең үк кабиләдәшләренең тарафыннан кыерсытылуы, аны мыскыл итүләре һәм аннан соң алардан котылуы, менә булар бөтенесе дә иманлы кешеләрнең кайчанда булса бер җиңүче булып чыгачагына билге. Инде ул гына түгел, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр иманлы кеше шушы авырлыклардан вафат булып китә икән, ул җәннәткә эләгә, анда да җиңүче була. Әгәр дә иманлы кешегә кемдер нәрсәдер тиеш булса, үпкәләткән, рәнҗеткән булса, ул аны теге дөньяда кайтара. Бу дөньяда кире кайтара алмаса, бу очракта да җиңүче булып чыга. Менә шушылар турында сөйли безгә Гашура көне. Мөселман кешесенең, иманлы кешенең нинди генә очрак булса да, нинди генә авырлыклар булса да, барыбер җиңеллек киләчәге турында сөйли. Шуңа күрә дә бу көнне икенче бер яктан караганда оптимизм көне дип карасак та була. Киләчәккә өмет, киләчәктә барсы да яхшы булыр һәм ахыр чиктә Аллаһы Тәгаләгә ышанган, буйсынган кешенең сүзе истин чыгар дип без шана алабыз. Инде мөхтәрәм кардәшләр, яһүдләрдән аермалы буларак, менә шушы Гашура көнендә без 10нчы көнне генә түгел, аның алдыннан бер көнне, я булмаса аннан соңгы бер көнне ураза итеп тотабыз. Мөмкин 3 көн рәттән, Гашура көне алдыннан бер көн, Гашура көнне һәм аннан соңгы бер көнне. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы ураза тоткан Гашура көннәрендә авыз ачтырырга да мөмкин. Ул бит Рамазан аенда гына авыз ачтырырга түгел, бәлки шушы Гашура көннәрендә дә авыз ачтырырга мөмкин. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бер хадисендә әйтелә, шушы көнне әгәр кеше гаиләсенә истәмә акча тотса, димәк, тәмлерәк әйберләр алса, ниндидер матур киемнәр алып бирсә үзләренең балаларына, Аллаһы Тәгалә аның алдагы ел буена ризыгын мул итер. Димәк, мөхтәрәм кардәшләр, бу көн Гашура көнне әле ураза тотып кына түгел, бәлки гаиләләребезне дә шушы бәйрәм белән куандыру мөстәхәб. Моның өчен безгә савап була. Димәк, бу көнне әгәр иләребезне бизәп җибәрсәк, табыннарыбызны бизәп җибәрсәк, балаларыбызны котлап аларга бүләк алсак, бу, мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук динебез тарафыннан бик әйбәт, матур күренеш булыр иде. Менә шулай итеп без үзебезнең кайбер теге ямсыз бәйрәмнәребезне алыштыра алыр идек. Һәм дини бәйрәмнәрне матур итеп, бәйрәм итеп, балаларның күңелендә ул бәйрәм рухы булып калыр иде. Ләкин Гашура көнне, мөхтәрәм кардәшләр, тагын күңелсез вакыйгалар да булды. Гашура көнендә 680 елны, бу инде безнең календар буенча, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең аныгы Хусейн үтерелде. Шуңа күрә дә без, мәсәлән, сөнниләр, бу көнне уразалар тотсак, шушы Гашура көнендә әйтик, бәйрәмнәр дип кабул итсәк, шигыларда бу көн хәсрәт көне, траур көне. Алар бу көннәрдә Хусейн радиллаһу анһуны һәм аның гаиләсен искә алып елыйлар, кайгыралар. Бездә мондай гадәт юк. Әмма алай без иламасак та, үзләребезне кыйнамасак та шигылар кебек, шушы көнне игътибарсыз калдырып булмый. Шуңа күрә бу көнне Хусейн радиллаһу анһу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең гаиләсенә шулай ук дугалар кылсак, аларны зурлап, балаларыбызга алар турында хикәяләр, тарихтан ниндидер бер изекләр сөйләсәк, ул да бик әйбәт булыр иде. Мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы Гашура көнен
без матур итеп, гаиләбез белән уразалар тотып, матур мөнәҗәтләр укып, бер-беребезгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең гаиләсе турында, аларның оныклары, балалары турында сөйләп, шулай бәйрәм итә алабыз. Менә шушы матур гадәтләрне торгызып, хәзер үзебезнең гаиләләребездә кертеп җибәрсәк, бу алар өчен бик матур хатирә булыр иде, һәм аларга да дини бәйрәмнәребезне бәйрәм итәргә бер этәргеч булыр иде. Гашура көне быел 23 октябрьгә җомга көнгә туры килә. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгалә безгә шушы көннәребезгә матур игътибар белән караган, зурлаган өчен үзебезне дә зурларга насыйп итсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.